Коммуналь хезмәт вәкилләре бүген рейдлар белән йөри. Суны кулланып бурычлар җыйган һәм законсыз килешүләрдән башка су алучылар йортларына баралар. Вот в этом доме у нас живет неплательщик. Водой они пользуются, договор не оформляли на коммунальные услуги. Несколько раз мы обращались сюда, они двери не открывают. На сегодняшний день у нас воды не хватает по населению. Воруют, конечно. Вот мы ищем таких людей. Если находим, то наказываем уж. Бүген питрәчләрнең су өчен гомуми бурычы 2 миллион 500 мең сум тәшкил итә. 11 835 рублей на сегодняшний день. Когда же к нам приезжали, никогда. Мы весной были у вас с судебными приставами, вы обещали нам, и ты обещал нам. Аеруча ситуация җәй көне кискенләшә, чөнки су бирүче оешма тәүлегенә 6 мең куб су бирә. Мөмкинлекләреннән артып эшлиләр. Шуның 50% өчен түләүләр алына. Су белән бәйле проблемалар барлык авылларда да бар диярлек. Үзара салым җыю программасы буенча авыл җирлекләре яңа су башнялары куйдылар, трассаларны яңарттылар. Әлеге эш агымдагы елда да дәвам итәчәк. Да, по Ленина Кокушкина работы завершены, осталось только произвести врезку. Вот из-за погодных условий, пока жара стоит, жаркая погода, не можем остановить водозабор для врезки. По Пестрецам где-то процентов 70 работы выполнены. Бүген су белән бәйле ситуация махсус контрольдә тотыла.